тапшыруыбызны «Татар йөзе» рубрикасы дәвам итә. Язучы Рабит Батулла яткәрханәсенә рәхим итегез. Исән сауларымыз, хөрмәтле туганнар, менә без тагын очраштык. Сез бүген Биектау төбәге Чыршы авылындагы яткәрханәдә. Сез мөштәриләр буларак, күзәтүче буларак. Бүгенге мавзу патефон дигән сүз. Нәрсә ул патефон? Бүгенге көндә бит инде ул юк. Граммофоннар, музыкаль центрлар. Ә менә бу безгә музыкаль центрдан да кыйммәтле әсбаб иде заманында. Менә ул патефон ничек ачыладыр иде. Патефон теләсә кемдә булмый торган иде. Бер яки ике кешедә. Яки ул зиялы кеше, яки бай кеше. Менә минем әти зиялы кеше иде. Ул патефон алып кайтты. Ул бик күп табалары да исән. Әлфи Абзаловалар, Рәшит Ваһаповларны, Зифа Басыйроваларны тыңлап үстек. Хәзер мин сезгә аның ничек эшләгәнен күрсәтәм. Менә шулай итеп без аны корабыз. Берничә тапкыр әйләндерәбез. Аннан соң җибәрәбез. Куябыз. Күрәсезме? Тавыш шул кадәр матур чыга, баян тавышы да. Аннан соң Зифа Басыйрова җырлый моны, гаҗәп матур җырлый. Дикциясе, һәр бер әйткән сүзе аңлашыла. Инде бу ничә патефон ничә җыллар уйнатыла. Менә җырчыларга үрнәк итеп куяр идем. Музыкасы ишетелсә сүзләре аңлашылмый. Сүзен аңламагач ни җыр була инде ул. Ул сүзе дә яхшы аңлашылырга тиеш. Музыкада яхшы ишетелергә тиеш. Чөнки сүздә мәгънә бар. Җырчылар шул турда онытып бетерә. Тавыш ул кычкыра, ләкин сүзен аңлап булмый. Менә бу инәсе, патефон табасының инәсе ул бетә, корыш ул. Аны үткеннидер, чөнки инә юк, инә табып булмый. Игәү белән, беләү белән эшлидер. Менә мин әле тап берничә саклана таптым. Патефон дигән темабыз тәмам, ләкин тагын соңгы җөмлә әйтәсе килә. Менә патефон табасын чыгарып ташладык бит. Менә шуклык башында жатадыр пружиналары, беләсезме? Табаларны эритеп сыбызгы ясыйдыр. Менә бу таба бик тиз эри. Аны җылы урынга куярга ярамый, кайнар урынга куярга ярамый, ул бузыла. Тарихны шулай итеп үз кулыбыз белән юкка чыгара бардык. Күрә, сак булыгыз тарихи әйберләр белән. Сау булыгыз. Киләсе очрашуга кадәр.